أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله Аллаһ Тәгаләгә хәмдү сәнәләр булсын, пәйгамбәребезгә салаватларыбыз булсын. Шул кичәләребезне Аллаһ Тәгалә мөбарәк кылсын. Инде менә иншалла Шәгъбан айлары үтеп, Рамазан айларына кереп барабыз. Рамазан айлары якынлаша, кунак көткән кебек олуг булган, мөбарәк булган Рамазан айларын көтәбез. Аллаһ Тәгалә шул тотачак уразаларыбызны тотарга көч-куәтләребезне, иманнарыбызны Аллаһ бирсә иде. Гомумән, инде әлбәттә уразаны тотып, әҗер-савапларына да ирешергә Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп һәм муяссәр кылса дип шуны э, сорап калабыз. Инде э, һәр көндәгечә хәзрәтләр инде менә монда э, вәгазьләр сөйлиләр. Бүген инде минем чират вәгазь сөйләргә. Аллаһ Тәгалә инде шул сөйләргә җиңеллекләр бирсен һәм тыңлаучыларга да, сөйләүчегә дә файдаланырга насыйп итсен. Инде кемнәр бүген сөйләнәчәк темаларны та белсә, инде искә төшерү булыр. Фәзәккир иннә зикра танфаул муъминин ди Аллаһ Тәгалә Коръәндә. Искә төшерү, искә төшерү мусульманнарга файда булыр ди. Э, кемнәр инде э, белмәсә бер белгән, бер яңалыклар э, булыр дип өметләнеп калабыз. Әлхәмдулилла, инде бүгенге дәресебезнең, вәгазебезнең темасы иншалла яхшылык һәм гөнаһ дигән теманы сайладым инде мин. Бу Имам Нававиның хадисләр җыентыгында, Арбагин Навави хадисләр җыентыгында 26-нчы хадис. Менә шуны иншалла без укып үтәрбез бүгенге вәгазебездә. Инде хадиснең арабчасы шулайрак яңгырый. Ан-Навас ибн Саман радыяллаһу анху, анин наби саллаллаһу алейхи вәсәлләм, قال البر حسن الخلق والاسم ما حك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس дип дигән хадис Имам Бухарида риваять кылына. Инде мәгънәсенә килсәк, яхшылык ул яхшы холык, ә гөнаһ синең күңелеңне борчыган, дулкынландырган, ләкин син кешеләр белүен теләмәгән нәрсәдер дигән. Аның икенче беренчесендә Ган Вабиса ибн Магбад радияллаһу анху әтәйту расул кала әтәйту Расулаллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм кала җитә тәсәлу анил бирри культу наам Калә стәфти кальбәкә әл-бирру мәтмәннә иләйһи нәфсу вә тмәннә иләйһил кальбу вә рифму мә хәкә фи нәфсикә вә тәрәддәдә фи садри вә инафтәкә нәсу афтаука дигән менә икенче өлеше хадиснең инде гарәп татарчага тәрҗемә иткәндә шулайрак яңгырый. Менә бу Вабис ибн Магбад дигән сахаба пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килә һәм пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы белән саллаллаһу алейһи вәсәлләм Вабисадан сорый, син килдеңме миңа яхшылык хакында сорарга? Әл-бир дигән сүз. Бир дигән сүзне инде шунда пәйгамбәребезгә бу Вабиса әйтә, әйе дип. Шунда пәйгамбәребез моңа әйтә, стафти кальбәкә ди. Син бу сорауны үзеңнән фәтва сора, үзеңнең калебеңнән фәтва сора ди. Әл-бирру, әл-бир инде ул изгелек дигән сүз. Изгелек синең күңелең аңа тынычлык тапкан нәрсә ди. Калебең рәхәт тапкан нәрсә, күңелең рәхәт тапкан нәрсә. Ә гөнаһ ул синең күңелеңне борчыган нәрсә. Йөрә инде кешеләр сине дөрес эшли дип әйтсәләр дә, монда син дөрес түгелеңне аңлый торган гамәл. Әлбәттә, хадис ике өлештән торса да, менә монда Навас ибн Самганга пәйгамбәребез әйткән изгелек ул яхшы холыктыр дигән. Һәм гөнаһ синең күңелеңдә борчыган, күңелеңне дулкынландырган, ләкин кеше, син аны кешеләр белүне теләмәгән нәрсә дигән. Ә Вабис абый әйткән, калебеңнән сора дигән. Менә монда хикмәт нәрсәдә соң? Хикмәт шунда, әлбәттә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына кешеләр килгәндә, ул кешенең дәрәҗәсенә карап, динне аңлавына карап, иманының, таквалыгының дәрәҗәсенә карап, ул җавапны бирә торган булган. Кемгәдер пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм җавапны тулырак иттереп биргән, кемгәдер кыскачарак кына биргән. Менә шуның өчен, әлбәттә, галимнәр бу хадисләрне алып, үзләренең инде үзләренчә аңлатмалар бирәләр. Әлбәттә, и менә бу хадиснең икенче өлешендә Вабисада әйткән хадистә пәйгамбәребез әйтә бит, калебеңнән сора ди. Әлбәттә, һәр без һәрберебез без үзебезчә һәр көнне үзебезгә ниндидер сораулар куябыз һәм, әлбәттә, шул сорауларга җаваплар таба алабыз. Әлбәттә, тәкъва кешеләр дөресрәк җавапны таба. Кемнеңдер инде тәкъвалыгы әзрәк булган кеше, ул барыбер ниндидер бер юллар белән үзенә җиңел юлларны эзләп, Аллаһ Тәгалә кушканча түгел, пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры килә торган яки галимнәребез өйрәткән юл буенча түгел, үзләренчә бер нәрсәгә таянып эш итәләр, таяныч итәләр. Әлбәттә, харамны хәләлдән аермаган кешегә диндә һаман җиңеллекне генә эзләп йөргән кеше була торган булса, вабисага пәйгамбәребез калебеңнән сора дип әйтмәгән булыр иде. Әлбәттә, калеб, чөнки кеше һәрвакытта ул үзен гел яхшылык эшләүче иттереп күз алдында күрә. Аның эшләре һәрвакытта да яхшы. Ул күп вакытта күпчелек кешеләр, күпчелегебез үзебезнең эшебезне һәрвакыт яхшы дибез, ә башка кешеләрнең эшен начар дибез. Менә сорый башласак та бит инде, менә кеше әйтә, инде намазын да укыйм, уразасын да тотыйм, менә миңа ни өчен сынаулар килә ди һәрвакытта, миңа ни өчен авырлыклар килә ди. Менә фәлән кешегә ярый бит, ник миңа ярамый икән ди, берәр төрле гөнаһ эш дисәң, юк, фәләнгә ярый бит әле ди. Фәлән хәзрәткә ярый ди. Хәзрәт бит безгә мисал түгел, безгә Аллаһ Тәгаләнең китабы, пәйгамбәрнең сөннәте, галимнәрнең сүзләре мисал булырга тиеш. Менә шулай. Инде хадискә тагын әйләнеп кайтканда, менә бу бир сүзе төрле мәгънәләрдә килә инде, әл-бирру. Яхшы, инде галимнәр менә монарга төрлечә фәтвә бирәләр. Менә бер вакыт пәйгамбәребез алейһиссәламнән шулай сорыйлар. Хаҗ вакытындагы яхшылык нәрсәдә чагыла дигәчтән, ул әйтә, идгамут тагам ва ифшаус сәлам. Бу кешеләрне сыйлауда һәм сәлам таратуда дигән бер өлешендә. Икенче бер риваятта әйтә, яхшы аттыйбул калам ва идгамут тагам. Яхшы сүзләр әйтүдә һәм кешеләрне сыйлауда диелгән. Абдулла ибн Умар радыяллаһу анху еш кына әйтә торган була. Абдулла ибн Умар инде бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сахабасы, Гумар радыяллаһу анһуның улы, зур ислам галиме. Ул әйтә, яхшылык җиңел нәрсә ди. Әйтә, ул йөзнең елмаюы һәм йомшак сүзләр дип әйтә торган булган. Яхшылык һәм тәкъвалык дигән сүзләр бергә килсә, яхшылык кешеләргә яхшы эшләр эшләүне, ә тәкъвалык Аллаһка буйсынуны, ә тыйганнан тыелуны белдерә. Яхшылык дини бурычларны үтәүне, тәкъвалык харамнан баш тартуны аңлатырга да мөмкин. Аллаһ Тәгалә әйткән бит, "Ваттагавану аля бирри ваттаква". Бер-берегезгә яхшылыкта һәм тәкъвалыкта ярдәм итегез дип әйтә. Инде тагын бер яхшылыкның бөтен төрен, яшерен һәм ачык гыйбадәтләрне үз эченә ала торган нәрсә. Менә монда Аллаһ Тәгалә Коръәндә әл-бир дигән сүзне Бакара сүрәсенең 177 аятында инде аңлатып бирә. Вәләкиннәл бирру ман амана биллаһи вәл яумил ахири вәл мәлаикәти вәл китаби вән нәбиин вә атал мала аля хуббихи завил курба вәл ятама вәл масакин вә ибнис сабил вәс-саилина вә фир рикаб вә акамас салата вә итаиз зака вә атаиз зака вәл муфуна биахдихим иза ахаду вәс-сабируна фил бассаи вәд-дара вә хинал бас Уләйкә садаку ва уләйкә хумул муттакун дигән менә монда аят бар. Инде бу изгелек дигән сүзнең тулы бик күп мәгънәдә мәгънәне үз эченә ала инде. Әлбәттә, изгелек нәрсә дигәндә, монда Аллаһ Тәгаләнең сүзләре белән җавап биреп әйтелә. Инде ул әлбәттә иң беренче Аллаһ Тәгаләгә ышану ди. Кыямәткә ышану, үлгәчтән соң терелүгә ышану һәм Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләренә, аларның Аллаһ Тәгаләнең китабына, пәйгамбәрләренә һәм Аллаһ Тәгаләнең яраткан сәбәпле инде малыңны алар садака иттереп бирү, үзеңнең туганнарыңа, ятимнәргә, мескеннәргә, мосафирларга, сорап килүчеләргә кол азат кылу. Шулай ук тагын дәвам ителеп әйтә Аллаһ Тәгалә, ул инде яхшылык, әлбәттә, намаз уку ди, вә икамис салә, зәкят бирү. Һәм килешү төзесәң, килешүне бозмау ди. Һәм вагаду вассабируна фил басай ваддара. Әлбәттә, авырлыклар һәм мәшәкатьлекләр килгән вакытта бу сабырлыклар күрсәтү һәм әлбәттә болар гадел булучылар дип һәм әлбәттә менә бу такваларның сыйфаты булу була дип инде менә монда Коръән аятларында әйтелә. Инде билгеле табигый үзлек ярдәмендә хакыйкатьне тануга килеп пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Әл-бирру матманна иләйһил кальбу ва атманна иләйһин нәфсу" ди. Яхшылык җан һәм йөрәк ышанган нәрсә дигән сүзләрнең аңлашыл сүзләрдән аңлашылганча инде Аллаһы Тәгалә үзенең бәндәләренә хакыйкатьне тану сәләтен бирә, аңа омтылышы биргән, хакыйкатькә беренчел мәхәббәт сеңдергән. Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә: Куллю маулудун юладу аля фитратихи. Һәр сабый үзенең табигый фитратында туа ди. Менә моннан нәрсә аңлыйбыз? Әлбәттә, кешенең бит инде Аллаһ Тәгалә биргән акыл белән ул яхшыны начардан аера белә, акны карадан аера белә. Һәм шуннан соң инде билгеле үзенең һәрберебез дә беләбез, кайсы вакытта без изгелек эшләгәнебезне, һәр вакытта кайсы вакытта үзебезнең гөнаһ эшләгәнебезне. Әлбәттә, изгелек эшләсәк, күп вакытта ул изгелегебезнең күрүенләрен телибез, шулай бит инде. Өй үзебезгә дә рәхәт булып китә. Мәсәлән, күз алдына китерик, әгәр дә көне буе телевизор карап үткәрәбез икән, менә якынлашып килүче Рамазан айларында яки сериаллар карап үткәрәбез икән, яки башка телефонда кирәкмәгән нәрсәләр карап утырып вакытыбызны әрәм итәбез икән, билгеле, тагва кешенең күңеле тырналырга, күңелендә авырлыклар булырга тиеш. Ә инде бу көнебезне Коръән укып, Коръәнне хатым кылудамы, я булмаса Коръәнне ятлаудамы, я булмаса дәрес бирүдәме, берәр Аллаһ Тәгалә юлында нинди дә булса изгелек эшләүдән үткәрсәк, билгеле, ул вакытта без җаныбызга тынычлык табабыз һәм рәхәтлек табабыз. Әлбәттә, аннан соң хадиснең менә монда дәвам итенеп әйтелә бит инде, вән афтака нәсу афтаука. Әгәр дә син менә күп вакытта без инде кешеләрдән кайбер вакытта безнең хәзрәтләргә дә киләләр. Бу эш ярый ди, бу эш алай ди, бу рөхсәт ителгән ди. Әлбәттә, һәр кеше үзенә үзе иң беренче хисап ясарга тиеш. Үзенә үзе бер анализ үткәрергә тиеш. Әлбәттә, кешеләр безгә бу эшең дөрес дип әйткән очракта да, без инде аны начар икәнлеген белгәчтән соң, бу эшләребездән билгеле тәүбә кылып, без кайтырга тиешбез. Чөнки кеше безнең калебездә нәрсә хәл булганын, нәрсәләр, нинди нәрсәләр булганын кеше белә алмый. Кеше кабул итә, тыңлаучы кеше кабул итә безнең фәкать сөйләгән сүзебезне һәм сөйләгән сүзебезгә карата яки безгә күңелебезгә ярый торган бер киңәш булсын дип, күңелебезгә ярый торган бер насыйхат булсын дип әйтеп кенә, ул безгә инде, әй, ярый инде диләр. Ул инде менә мисал тормышта да менә күрергә була. Кешегә әйтәсең дә, менә бу эшебез туры килмәде ахры шәригатькә. Ник туры килмәсен, фәлән кешегә туры килә бит, безгә дә бу эшләр ярыйдыр дип әйтеп ычкындырып куялар. Ну, һич кенә инде алай түгел. Иң беренче без үзебезгә үзебез анализ бирергә тиеш, үзебезгә үзебез хисап үткәреп алырга тиешбез. Инде һәм менә бу хәдистә тагын бер үзебезгә файдалы нәрсә алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына аның сахабасы килгәчтән соң, ул сорый, син миннән изгелек хакында сорарга килдеңме диеп. Әлбәттә, бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бирелгән могҗиза гына, кешенең нинди ният белән, нинди йомыш белән килгәнен белү, бу пәйгамбәрлек могҗизасы, пәйгамбәрләргә бирелгән бу могҗизалар. Менә шулай иттереп, э, бу хәдистән инде э, әлбәттә һәрберебез үзебезгә э, бер файда алырга тиеш булабыз, яхшылык эшләребез. Әгәр дә әйтәм, әйткәнебезчә инде шатландыра икән инде безне начар эшләребез кайгыга төшерә, пәйгамбәребезнең хәдисенә күрә бу мөселманлыкның билгесе. Ә моның өчен кеше яхшы эшне начар эштән аера белергә кирәк. Салкын акыл белән үзенә исәкләп карарга кирәк. Тормышта менә кайберләре Аллаһ Тәгалә инде җибәрә сынау иттереп тә. Мәсәлән, сынаулар кешеләргә килә. Ни өчен бу сынаулар миңа килә? Ди, әлбәттә, кеше уйлап карарга тиеш, бәлки минем гөнаһларымның күплегедер, сәбәбендәдер. Бәлки Аллаһ Тәгалә безне үзенең якын бәндәсеме яки без гөнаһлы бәндәме, менә шуның өченме сынау өчендер дип инде, әлбәттә, мөселман кеше бер вакытта да төшенкелеккә бирелергә тиеш түгел. Әлбәттә, пәйгамбәребез дә әйтә бит, мөселманның хәле гаҗәп ди. Анарга авырлык килсә, ул сабыр итә һәм ул әҗер ала ди. Әгәр дә аңа шатлык килсә, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә, шулай ук әҗер ала ди. Менә пәйгамбәребезне карасак, бөтен пәйгамбәрләрне карасак та, әлбәттә, һәрберсенә авырлыклар килде, мәшәкатьләр килде. Бер пәйгамбәр дә җиңел генә пәйгамбәр булмады. Бөтен пәйгамбәрне карасаң да, кавымы инкар кылды, аларны кудылар, авырлыклар килде. Әгәр дә безнең үлчәүгә куеп карый торган булсак, аларга җиңеллекләр килергә тиеш иде. Аларга бернинди мәшәкатьләр булырга тиеш түгел иде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бөтен пәйгамбәргә мәшәкать бирде, сынау бирде. Шул сынауларны үткәчтән соң гына әле хәтта кайбер пәйгамбәрләрне кавымы кабул итмәстән аларны үтерде дә. Безнең без карап торабыз, әлбәттә, бу куркыныч халәт дип. Бу куркыныч пәйгамбәргә түгел, бу куркыныч халәт аның кавымга, менә аларга каршы барган кешеләргә. Бу турыда инде пәйгамбәрләр тарихын тагын Рамазан айлары менә җитеп килә әйтик бит инде. Ничек булса да зикердә, шикердә үткәреп, Коръәндә пәйгамбәрләр тарихын үткәрик, үзебезгә дәресләр алыйк. Менә тагын могҗиза бу вакыт илдә күп торырга безгә мөмкинчелекләр бирелде. Үзебезнең балаларыбызга сөйләп аңлатырга тынык китаплар бар, Аллага шөкер, матур үзебезнең татар телендә. Балаларыбызны менә аптырап торабыз бит инде. Ни өчен балаларыбыз үзебезнең матур татар телендә сөйләшә алмый дибез. Менә Рамазан аенда җитте, китаплар бар, хәт пәйгамбәрләр тарихы бар, башка китаплар булсын, менә матур иттереп аларны җыеп утырып, һич кенә менә тәравихлардан соңмы, тәравих вакытындамы, яки ахшамнан соң авыз ачкычтанмы, алар белән дәресләр, дәресләр үткәрик, вакытларыбызны файдалы иттереп үткәрергә Аллаһ Тәгалә инде насыйп итсен. Ничек кенә булса да, Әгәр дә менә шул эшләребез безнең җаныбызга тынычлык бирә икән инде, без инде изгелек хадистә әйтелгәнчә, изгелек эшләүчеләрдән булырбыз. Әгәр дә көнебезне бушка үткәреп, сөйләшеп, балаларыбыз төрле бүлмәләргә утырып, алар үзләренең телефонында утырса, без үзебезнең телефоныбызда утырсак, без әле балаларга тәрбия бирә алмаган булырбыз. Үзебез кич белән һәр кичне бүген нәрсә эшләдем соң мин? Аллаһ Тәгалә риза булган нинди эшләр башкардым диеп, һәр кич үзебезгә үзебез бер хисап ясап алсак, әлбәттә, яхшы булыр. Аллаһ Тәгалә инде менә хәлдән килгән кадәрен сөйләде, сөйләргә тырыштык, әлбәттә, хадис зын аңлатмасы күп. Менә шул 40 хадис китабын алып тагын бер укып карасак та, менә монда бик каты гыйбрәтле сүзләр әйтелгән, гыйбрәтле хадисләр, аятлар белән менә болар һәрберсе аныкланган, ачыкланган. Шуларны белән укып гамәл кылсак, әлбәттә, файдасы булыр. Коръән укып гамәл кылыйк, хатим кылырга ниятлик, Коръән чыгарга, Коръән укып чыгып, тәрҗемәләрен укыйк, тәфсирләрне укып, вакытларыбызны бушка үткәрмичә, Аллаһ Тәгалә каршына барганда инде изгелекләребез белән барыйк. Аллаһ Тәгалә бит мөмкинчелекләрне бирә. Әлбәттә, киләсе Рамазанга кем җитә, кем җитә алмый. Гомумән, бу Рамазанга да җитәбез, җитә алмыйбыз. Әмма ләкин өметебез, ниятебез булса, иншалла, Аллаһ Тәгалә ниятләребезгә карата әҗерләрен бирәчәк. Кайбер кеше Коръәнне менә шул кадәр сүрә ятлыйм дип Рамазанга ниятләп куйса, һәм шуны ятларга тырышып та ятлый алмаса, Аллаһ Тәгалә ятлаучылар җөмләсеннән кылыр. Шул кадәр өйрәнәм, ниндидер бер изгелек эшлим дисә, аны эшли алмаса да, Аллаһ Тәгалә эшләгән әҗерләрен бирер. Аллаһ Тәгалә инде менә шул сөйләгәннәребез белән, ишеткәннәребез белән гомер кылырга насыйп итсен. Ил көннәребезгә тынычлык бирсен. Киләсе Рамазаннарыбызга Аллаһ Тәгалә исән сау кереп, әҗерләрен дә алырга, күрергә Раббым насыйп итсен. Менә шул илгә килгән, дөньяга килгән бәла-казалар Раббым, менә шул сынаулар җиңел үтеп китеп, үтеп китсә иде инде. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Үзеннән башка мохтаҗ итмәсен. Бу дөньядан үткәндә ахыр кәлимәләребез Ла илаһ илляллаһ, Мухаммад Расуллаһ кәлимәсе таиб белән үтләребезне Раббым барыбызга да насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.